Йыраты зашить мои алманы. Буга, ирканы. Чаваш челги бурчухне, тенже путмейн. Кодам умелись, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез, сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшыру Казан кирмәне тарихы. Аның диварлары эчендә урнашкан һәйкәл кырылмалар, кирмәннең үзенчәлеге һәм гүзәллеге хакында. Казан Кремле Идел елгасының сул як яры һәм Казан суның сул як яры борындагы калкулыкта урнашкан. Аның диварлары 15-нче гасырның 2нче яртысында гына ак ташлыга әйләнә. Аңа кадәр ул имән диварлар белән әйләндереп алынган була. Бүгенге көндә Кремль шәһәренең генә түгел, бөтен республиканың дәүләти үзәген тәшкил иткән тарихи мәхәббәт һәйкәл кырылмалар җыелмасы. Белгечләр фикеренчә, Кремль татарча кирмән сүзеннән килеп чыккан. Хан дәверендә кальга дип, ягъни ныгытма, сарай мәгънәсендә йөртелгән. Патша Россия чорында крепость дип аталган. Татар теленә кирмән сүзе якынрак булганга, без тапшыру барышында күбрәк шул атаманы кулланырбыз. Казан кирмәне хакында шактый күп риваятләр яши. Аны Зеланд исемле Йыланнар патшасы яшәгән калкулыкта төзелгән дип тәсиллиләр. Монысы әлбәттә матур хикәят кенә. Чынлыкта исә Казанның үзәген, йөрәген биләп торган гаҗәеп матур кирмәннең беренчел килеп чыгышы хакындагы төгәл язма документлар сакланмаган. Ул хакта без археологик табылдыклар буенча гына фикер йөртә алабыз. Кирмән территориясендә соңгы елларда үткәрелгән казу эшләре вакытында төгәл даталары билгеле булган әйберләр табылган. Мәсәлән, Салтау маяк мәдәниятенә караган балчык савытлар, сирдали, гәрәбә һәм пыяладан эшләнгән муенса төймәләре, бакыр беләзекләр, каеш пирәшкәсе, ат йөгәне бизәге, тимер улгычлары. 929-930 елларда князь Вацлав тарафыннан сугылган чех көмеш дирхәме табылу исә аеруча да зур вакыйга. Әлеге һәм башка борынгы табылдыклар безнең ерак бабаларыбызның бирегә 10нчы гасыр башларында ук килеп урнашуларын раслый. Кол-Шәриф мәчете Казан кирмәне территориясендәге иң яшь биналарның берсе. Аның төзелешен бар Казан, Татарстан гына түгел, барлык мөселман дөньясы кызыксынып күзәтте. 1996 елның ноябрь айында беренче президентыбыз Минтимер Шәрипович Шәймиевның карары нигезендә буыннан буынга күчеп килүче кыйммәтләрне саклау максатыннан Кол-Шәриф мәчетен торгызырга дигән әмер белән конкурс игълан ителде һәм проектлар карала башлады. Проектлар әлбәттә Ливан, Финляндия, Төркия дәүләтләреннән килде, Россия шәһәрләреннән. Төркиядән килгән проектлар Мимар Синан архитектурасына ошаган. Әмма комиссияның үзебезчә татарча архитектурага күбрәк өстенлек бирәсе килде. Әлбәттә, татар архитектурасы дигән төшенчә юк. Әмма ниндидер үзенең зауыклылыгы, нәфислеге һәм шул ук вакытта мәхәббәт булып, төрле җирдән күренеп тора торган, шул ук вакытта безнең кирмәннең башка объектларын басмый, тоныкландырмый торган бер матур объект кирәк иде. Нәтиҗәдә үзебезнең Казан архитекторлары җиңеп, мәчет аларның проекты буенча булдырыла. Төзелешне федераль һәм Татарстан казнасы тәэмин итә. Мәчет салуга халык та үз өлешен кертеп калырга ашыга. Бар дөньяга сибелеп яшәүче татарлар садака, хәер юллый. Мәчетне төзүнең урыны. Аның турында да сүзләр булды. Кайда төзергә? Чөнки Кол-Шәриф мәчетенең элеккеге урыны хәзерге Благовещение соборының уң ягында. Хәзерге мигъмәрләргә багышланган һәйкәл урынында. Әмма чиркәү белән мәчет янәшә тора алмыйлар. Шуңа күрә менә шушы ишек алды юнкерлар училищесының утары мәйданы сайланылды. Нинди материал? Кирмәннең диварлары 16 гасырда төзелгән ак таштан. Әмма ул ниндидер сарырак төстә, җылырак төскә төсмер дип әйтимме, һәм аклык, сафлык бөркелеп торган каты материал кирәк иде. Һәм инде әлбәттә мәрмәр сайлап алынды. Менә хәзер сез күрәсез, Шиләбедән китерелгән мәрмәр белән безнең эче һәм тышкы яктан без аларны күрә алабыз. Манараларның төсләре дә ныклап уйланыла. Зәңгәр булса, болытларга терәлеп торган манаралар күк төсе белән кушылыр тоела. Шуңа Фирүзә төс сайланыла.
Карагыз, 8 манара. 4-сі зур, алар 57 метр. 2 кішкене һәм 2 декоратив. Алар матур ләлә сүрәтендә тасвирланганнар. Һәм инде гүмбәз, аның зурлыгы, биеклеге 36 метр, диаметры 17,5 метр. Мәчетнең гүмбәзе элекке вакытта татар ханнары, Казан ханнары кигән баш киемен хәтерләтә. Биредә безнең манарада ярым айларны күрергә була. Һәрбер мәчетнең шундый бер үзенчәлеге була. Ярым айлар әлбәттә кыйблага карап тора. Мәккә шәһәрендә булган Әл-Харам мәчетенә. Һәм инде безнең менә бу мәйданда да бу орнаментлар, ромбикларның очлы башы Мәккәгә карап тора. Гает көннәрендә мәчеткә сыймаган халык намазын шул ромб рәвешендәге мәйданда укый ала. Шушы көннәрдә яңа төзеләчәк Җәмигъ мәчетенә дә таш салынды. Анда шәһәребезнең бар мөэмин мөселманына да урын җитәрлек булыр. 16 гасырда яшәгән билгесез автор үзенең Казан тарихы дигән хезмәтендә мәркәзебез турында шундый сүзләр язган. Казан шәһәре чамадан тышнык, таш кыяга охшаш. Аның стенасы тулы имән бүрәнәләрдән буралган, арасына ләм белән эре кам тутырылган. Казан шәһәре чыннан да элек-электән матурлыгы белән дан тоткан. Заманда хәтта аны яуларга килгән Иван Грозный белән гаскәр башлыгы Андрей Курбский да сыклануларын яшерә алмаганнар. 1552 елда Казан Иван Грозный гаскәрләре тарафыннан алынганнан соң шактый җимерле. Шартлатулар, ут төртеп яндырулар нәтиҗәсендә иске Казан шул исәптән кирмәннең таш һәм агач кырылмалары да хәрабә хәленә килә. Әмма Казанның стратегик әһәмиятен яхшы аңлаган Грозный хөкүмәте тиз арада аны аякка бастыру эшенә керешә. 16 гасырның азагында кирмән бүгенге кыяфәтенә тартын төс ала башлый. Башта барлык кырылмалар да агачтан ашык-пышык кына төзелә. Мәсәлән, Благовещение соборы 3, Спас чиркәве 1 көн эчендә иеп куела. Тарихи чыганаклар буенча 1556 елда Казанга Псков ташчылары артеле килә. Һәм алар кирмәнне төзекләндерүгә ныклап керешәләр. 17 гасыр башына кирмән чын мәгънәсендә крепостька әйләнә. Авыр капкалар шалтырап бикләнә, күтәрелмә күперләр чылбырларга асылына, төнлә факеллар яндырыла, дивар өстендә коралланган укчылар сакта тора. Мөгаен шуңа да 1774 елның июлендә Пугачев Казан кирмәнен ала алмагандыр. 1845-1949 елларда Мәскәү архитекторы Константин Тон проекты буенча кирмәндә губернатор сарайы төзелә. Ул нигездә элекке хан сарайы урыны белән тәңгәл килә. Бу бинада 1917 елга февраль революциясеннән соң эшче, солдат һәм крестьян депутатларының Казан советы эшли. 1990 елларга кадәр бирдә Тассыр югары советы президиумы һәм Тассыр министрлар советы урнаша. Хәзер исә ул Татарстан Республикасы президенты резиденциясе булып тора. Борынгы һәр дәүләтнең көчен, бәйсезлеген күрсәтүче төп фактор булып аның гаскәре саналган. Казан кирмәнендә хан чорыннан калган хәрби истәлекләр бар. Шуларның берсе туп утары. Туплар утары мәйданы, Пушечный двор. Бу хәрби архитектура һәйкәле. Кайбер чыганакларга караганда, элек хан заманында биредә хәрби гвардия булган һәм шул урында төзелгән. Бу биналарда кайчандыр агач эшкәртү, бакыр кыю оешмалары булган, мишләре торган һәм инде әлбәттә складлар. 17 гасырда кыю заводлары буларак төзелә. Тупларны кыйып, рәтләп һәм саклап тора торган складлар биредә була. Инде 1880 елларда яңартып төзелә. 19 гасыр башында бу безнең туплар утары Россия күләмендә зур заводларның берсе була. Һәм инде әлбәттә әһәмияте буенча Мәскәү, Брянск заводларыннан кала 3нче урында тора. Безнең биредә кыйган туплар Бүйük Британия музейында, Мәскәү Кремлендә, Санкт-Петербург шәһәрендә урнашкан артиллерия хәрби тарихи музейында саклана. 1815 елда янгын вакытында комплекс яна. Шуннан соң үзенең эшчәнлеген туктата. Соңрак аны юнкерлар училищесына тапшыралар. Туп утары комплексының архитектурасы белән танышыйк. Көнбатыш корпус Кремльнең
6 кырлы һәм төньяк көнбатыш манаралары арасында урнашкан. 1812 елда Наполеон белән сугыш вакытында Александр I Казан Пушка дворын яңарту хисабына 1,5 миллион акча бүлеп бирелә. Һәм инде биредә 1812 елгы Ватан сугышы вакытында сугыш кырыннан китерелгән туплар рәтләнә, ремонтлана һәм яңалары эшләнелә. Реставрация вакытында идәннәр ачылгач, 17 гасырдан сакланган 4 метр тирәнлектә диварлары кирпечтән салынган туп кую шыкыры табылган. Ул Россия территориясендәге иң борынгы шыкыр санала. Әлбәттә, туп кую корпусы ул хәрби объект. Биредә сакчы торган. Менә биредә арка сыман кирү урыны, арка өстендә кардигардия. Һәм инде ул һәр вакыт объектны саклап торырга тиеш була. Өстән караганда кирмән диварлары сызыгы тегәл булмаган күп почмакны хәтерләтә. Бу тегәлсезлек кирмән урнашкан калкулык конфигурациясе белән бәйле. Аның төньяктан көньякка таба озынлыгы 575 метр чамасы, көнбатыштан көнчыгышка сузылган иң зур киңлеге 257, көньяк дивар буендагы иң тар урыны 170 метр. Диварларның тышкы периметры 1,8 километрга, кирмәннең гомум мәйданы 12,4 гектарга җитә. Мондый зур мәхәббәт Кремле булган шәһәрләр Россия Федерациясендә бармак белән генә санарлык. 2000 елдан башлап ЮНЕСКО мирасына кертелгән кирмән үзендә ислам һәм крестьян элементларын тоташтыра. Кыл Шәриф мәчете белән Благовещение соборының янәшә урнашуы ике дини конфессияның дустанә яшәү үрнәге булып тора. 16 гасырда ук Кыл Шәриф үзенең зурлыгы, мәхәббәтлеге, зәвыклы эшләнеше белән шәһәрнең төп мәчете булып аерылып торган. Аның 5, кайбер мәгълүматлар буенча 8 манарасы булган. Мәчеткә бер юлы 1000ннән артык кеше сыйган. Мәчет каршында Казан ханлыгына гына түгел, башка илләргә дә билгеле булган атаклы Кыл Шәриф мәдрәсәсе урнашкан. Бүгінгі Кирмән территориясендә берничә архитектура һәйкәле урнала. Сөембикә манарасы, Татарстан Республикасы президенты резиденциясе, Юнкерлар училищесы, 15-16 гасырларга караган хан сарае комплексына кергән тарихи биналар, хан төрбәләре. Кремль диварлары эчендә административ биналар һәм музейлар да урнашкан. Хәзинә милли картина галереясы, Татарстан тарихы музее, Бөек Ватан сугышы музее мемориалы, Санкт-Петербург Эрмитажының филиалы Эрмитаж Казан үзәге Ислам мәдәнияте музее. Казан Кирмәне территориясендә иң серле, иң бай тарихлы объект буларак Сөембикә манарасын атасак ялгышмабыз. Сөембикә манарасы 58 метрлы кызыл кирпичтән салынган 7 катлы мәхәббәт кырылма. Ишында гүмбәздә урнаштырылган ярым ай. Парижда урнашкан Эйфель манарасы кебек, Пиза шәһәрендә урнашкан Авыш манара кебек үк безнең шәһәребезнең, республикабызның архитектура һәйкәле. Шулай ук Пиза манарасы кебек Авыш. Ни өчен шулай туры килгән соң? Көнбатыш ягы төзелгәндә үк элеккеге таш нигезгә салынган, таш фундаментка, ә көнчыгыш өлеше агач свайларга. Шулай итеп, агач вакыт үтү белән чири һәм кырылма үзе түгел, фундамент какшаган. Инде 80нче елларда безгә төзүчеләр аны ныгыттылар бетон белән. Манара үзе дә, Сөембикәнең тормышы да риваятләр белән тулы. Ләкин галимнәр аларның күбесе уйдырма булуын искәртә. Манараның төзелү вакытына да күп бәхәсләр. Кайберәүләр ул 16 гасырда төзелгән, Сөембикә ханбикә үзе төзеп калдырган диләр. Икенче версия буенча карасак, манараның төзелү вакыты 1690-1714 еллар. Чөнки аныңча биредә бернинди гравюраларга да, рәсемнәргә дә ул төшерелмәгән. Юлъязмаларда һәм кулъязмаларда да искә алынмый. 1714 елдан соң аның турында искә алына. Ни өчен төзелгән соң? Кайбер архитекторлар исәпләүенчә, ул күзәтү манарасы, күзәтү каланчасы, аның иң югары ноктасыннан 50 чакрым идел киңлекләре күренә. Шулай ук Зия утравы да күренә. Сөембикә ханбикә, кем булган соң ул? Әлеге горур Батыр ханым. 1516 елда туган. Нугай морзасы Йосыфның яраткан кызы. 1532 елда Казан ханы Җангалигә кияүгә бирәләр. Җангалинең үлеменнән соң икенче хан килә.
Safa Gərəy. Həm Safa Gərəyгә Сөембикәне кияүгә бирәләр. Уллары Үтәмеш Гәрәй туа. 1549 елда Safa Gərəy үлеменнән соң бәләкәй бала 3 яшьлек Үтәмеш Казан ханлыгының ханы булып кала тәхеттә. Һәм әлбәттә инде ул ханлык белән идарә итә алмаганлыктан аның әнкәсе Сөембикә регент вазифаларын үзенә ала. Яисә ханлык белән идарә итәргә тиеш була. Һәм нәкъ шул вакытта 1549 елда Явыз Иван баш күтәрә дип әйтик. Чөнки 1547 елда ала алмый Казанны. 1549 елда килә. Анда бит кичкенә бала һәм хатын-кыз. Мин ул дәүләтне бик тиз алам ди. Әмма Сөембикә гаскәрләрне күтәреп, яу алдына үзе чыгып баса һәм беркемгә дә Казанны бирми. 1551 елда Зия утрауы төзелгәннән соң Казан белән Мәскәү арасында солых урнаша. Аның бер пункты булып Ханбикәнең Мәскәүгә күченүе тора. 1551 елның 12 августы Сөембикә кан җылап, ире Сафа Гәрәй каберендә озак итеп дуа кылып, һәм инде аны кимәләргә утыртып Идел буйлап алып китәләр. Моңынча әле ышанмаган Казан халкы шушы вакыйганы бик авыр күтәрә. Идел буйлап Сөембикәне ул күздән югалганчы озатып бара. Менә шушында инде аңлашыла. Без дәүләтебезне югалтабыз. Инде бер елдан Явыз Иван гаскәрләре килеп Казанны ала. Ләкин Сөембикәнең батырлыгы онытылмый. Әлеге манара халыкның бердәмләшеп дошманга каршы торуын, иле өчен үз гомерен кызганмый яуга күтәрелүен дәлилләүче, тарих белән сугарылган бер объект. Бездән соңгы буыннар да аның мәгърурлыгы белән соклана алсын иде дип телик. Һәм әлбәттә, искиткеч кызыклы, матур экскурсия үткәргән өчен Раушания ханымга да рәхмәтләребезне белдерик. Мәркәзебезнең символы булган Казан кирмәне тарихи истәлекләргә бай, бердәм архитектура һәм мәдәният ансамблен тәшкил иткән гаҗәеп корылма. Казанга килгән бер генә кеше дә аны читләтеп бетә алмый. Ул һәркемне үзенә дәшеп тора. Шушының белән тапшуыбыз ахырына якынлашты. Бүген без Казан кирмәне тарихы, аның диварлары эчендә урнашкан һәйкәл корылмалар, кирмәннең үзенчәлеге һәм гүзәллеге хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшуын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш челги бурчухне тенҗе путмейнде. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.